Буа театрының Qozan гастрольлары Тинчурин театрында Мирсей Әмир әсәре буенча қойылған «Тормыш җыры» спектакль белән ачылды. Спектакльнең төп геройлары Буа районының Одав Тулымбай авылында яшәүчеләр. 1946 елда Мирсей Әмирнең нәкъ менә шушы авылда «Тормыш җыры» драмасын язуы билгеле. Премьера турында тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Буа театрының Qozan тамашачысына үзенчәлекле бүләк әзерләүенә күнегеп киләбез. Кәбисә елы башланып китүгә Фатыйма спектакленең премьерасына әзерләнә башлаган иделәр. Максатлары Бөек Ватан сугышы елларында бар авырлыкларны үз җилкәләрендә күтәргән хатын-кызларның фидакарь хезмәтенә дан җырлау. Әрнемәгән сызламаган жанда битарафлык җәя кышагын. Қарый қарқын яманлыққа бит көзлер жия дүния пышырағынды. Мына шу пышырақтан біраз арыныр үшін шундай спектакльлер керек, шундай тұрмышты көрсетілген. Ертеге селе шулай жүрдік. Нул бүгінгі сыңғы 20 елға көленген. Спектакль башланыр алдынан ясаган чыгышында Раил Садриев аның шушы театр сәхнәсендә ярты гасыр элек куелганын искәртте. Ул вакыт Фатыйма ролен Фатыма Ильская башкара. Героиня Фатыма Нумерға біздің актриса Гүлзара Камардина, ол бүгінгі бүтін Россиядағы артистларының, актрисаларының бір ұнылығына кіредір, çünkü олар көп төгілердір, деп ойлаймын мен. Өзі ат жегіп, ат туарып, атқа атланып, манда арбасын егіп, фермадан өзі сәнәк білен тиеп, бұзау асырап, үрде маллар асырап, шолай сәхнәге келемші. Спектакль барышында тылдагы авырлык шул кадәр тормышчан гәүдәләндерелгән ки, үзеңне бер мизгелгә вакыйгалар өйрендә дип хис итәсең. Фатыма спектаклендә сынауларны җиңәрлек, мәхәббәт тә, сугышның бөтен барлыгын чагылдырган фаҗига дә бар. Ул һәр вакыт күрсәтелергә тиешле бу әсәрләр бу. Менә шушыны күрәсем килде. Һәм Буа театры бу әсәргә алынуы зур мәртәбә. Аларга рәхмәттән башка сүз юк. Буада беренче тапкыр күрсәткәннән соң кабул ителмәгән спектакльне Qozan тамашачысы киресенчә бик ошатты. Киләчәктә Буа дәүләт драма театры Фатыйма спектаклен тантана бәйгесенә дә тәкъдим итәргә җыена. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.